Гаилә мәхәббәт ушагы, ихласлык һәм ышаныч чыганагы буларак кешенең олы таянышы. Туган йорт җылысы, риясызлык һәм үзара аңлашу, туганнарыңны һәм якыннарыңны үзара кайгырту, буыннар арасындагы бәйләнеш, булар бәяләп бетергесез кыйммәтләр. Сатыш авылында яшәүче Шакировлар йорты ул көнне гөрләп торды. Малайлар, киленнәр, оныклар, туганнарны гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне төп нигездә очраштырды. Хәер, бу йортның капкасы ябылганы да юк. Расим абый һәм Ризалә апа бу көнне дә гадәттәгечә һәркемне ачык йөз, тәмле сүз белән каршы алдылар. Шакировлар гаиләсе бик дулкынланып, әлеге бәйрәмне әзерләнеп көтеп алган. Бик сөенәбез, шатланабыз, рәхмәт яусын балаларыбызга, оныкларыбызга, кызларыбызга, киленнәребезгә, улларыбызга. Аларның тырышлыгы белән, менә шулай иттереп, матур гына иттереп җыелдык. Бер генә ниебез бар. Бер улыбыз гына бүгенге көндә Украинада, калган 3 малайыбыз, 3 киленебез, кызыбыз дип әйтик инде, 7 оныгыбыз безнең белә. Әле Аллага шөкер, әтиебез исән сау, бүгенге көндә авырып пастилдә ятыбрак тора, нишәтәсең инде, яше улы 94 белә бара. Без максат итеп куймадык, киңәшләштек, табыштык тагын, сабада эшләсәләр дә, кая эшләсәләр дә, авылны ташламыйбыз диделәр. Аларның авылда калулары безнең өчен дә бик файда. Килеп ярдәм итеп торалар, нәрсә булса да. Бик күңелле, бик матур, бик тату яшибез бүгенге көн, Аллага шөкер. Расим абый һәм Ризалә апаның яшьлек елларыннан да әйләнеп кайттык. Мин Саба яшелчә киптерү заводында 10-ны бетергәннән соң мастер булып эшли башладым. Ризаләр шунда эшкә мәртеннән менеп йөриләр. 6 кыз ялгышмасам. Шунда инде иң батырын, иң матурын арада сайладым. Дагын шуннан соң йөреп киттек. Аннан соң укырга киттем мин Лаиш авыл хуҗалыгы техникумына. 2 ел анда укып кайттым дагын. Көзгә өйләнештек. Менә тормыш корганыбызга Алла бирсә 43 ел була. Балалар инде алар шәт үзебезнең юлдан безнең ничек яшәгәнне күреп яшәделәр бит инде алар шулай ничек яшәгәнне күргәч аларның да тормышлары шул безнеңчә бар дип уйлап торам инде мин. Ризаләм бик сабыр булды инде. Мин эштән аерылмадым. 365 көн эштә, әле бүгенге көндә эштә йөрим. Аллага шөкер, сәламәтлегем бар йөреп торырга. Эшли инде дигәч, 70-кә якынлаштык тагын. Эштәле. Ризалә бик ярдәмчел булды инде ул. Аңа авыр булгандыр башка вакытта мин сәламәт булмагач. Нишәтәсең хәр Аллага шөкер малайлар үсте, оныклар үсте, булышучылар күп. Бабай гына картаеп китте, бабайыбыз бик тырыш иде. Әти, әни, әби, бабай, балалардан торган гаилә үзе бер олы мәктәп. Монда һәркем укый, бер-берсеннән нәрсәгәдер өйрәнә. Гырыф-гадәтләр буыннан буынга күчеп дәвам итә. Расим абый һәм Ризалә апа 4 малай тәрбияләп үстергәннәр. Һәм алар барысы да туган авыллары сатышта төпләнгәннәр, йортлар җиткергәннәр. Уллары Илфат Саба юл идарәсендә мастер, Илшат ветеринария станциясендә ветеринар, Илнас җаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең сатыш филиалында механизатор булып эшли. Тагын бер уллары Ильясның махсус хәрби операциядән исән-сау әйләнеп кайтуын барысы да тилмереп көтәләр. Оныклар исә Шакировлар гаиләсенең киләчәккә булган иң зур өметләре. Телефоннар ятмый бүгенге көн, Аллага шөкер, керәләр, бабай нинди эш бар, булышасы бармы дип. Улым әйтә, минем сәламәтлек бик әйбәт түгел бит инде менә. Печәннәр үскән, кычытканнар үскән, нишибез сез дигәч, 2 яшь кенә булсалар да, 2 шапкышы тотып, бөтен җирләребезне чабып, уңайлап җайлап китәләр, Аллага шөкер. Барысы да үземә ошаганнар, бүгенге көн акыллылар, Аллага шөкер, рәхмәт яусын. Әти дип кенә торалар, берәр эш планлаштырабыз икән. Хәзер килеп җитәбез, ни эшегез бар, нишибез, бердәм, күмәк, тырыш, шундый гаилә бик тырышып эшләргә тырышабыз бергә-бергә. Бердәмлектә көч тибез инде. Бер генә кеше эшне башкарып чыга алмый. Башта бергә утырып киңәшләшәбез, Ризалә белән дәгән, балалар белән дәгән, нинди эш планлаштырасы булсак тагын, ярар әти, башта ул эшләрбез, аннары монысын башларбыз дип торалар. Балаларына түгел, безнең әле Расимның әнисе бар, Рәшит исемле. Ул бик күп ярдәм итә безгә. Нинди эшебез булса да төшә, эшләшә. Менә Ильяс Украинага киткәннән бирле һәр бер эшебездә Рәшит алдан башлап йөри. Аңа кушыла малайлар, аннары бергә эшлибез инде. Аннары Шоллыда Расимның сеңлесе бар. Нинди эшебез бар, нинди кунак уздырасыбыз бар. Хәзер әйтәбез дә, момент кайтып җитә, булыша. Аллага шөкер, кайнысының да бик уңдым. Гаилә мәхәббәт тугрылык көне авыл кешесе өчен кызу эш вакыты булса да, Шакировлар барсы бергә җыела алдылар. Район һәм җирлек җитәкчеләрендә бергәләшеп, ачык йөз белән каршы алдылар. Саба районы башлыгы Рәис Биннеханов иң элек Расим абый һәм Ризалә апаны бәйрәм белән тәбрикләде. Аларга мәхәббәт һәм тугрылык өчен медален тапшырды. Беренчедән, ел шундый туры килде инде. Бүген дәүләтебездә гаилә елы итеп игълан ителгән. Һәм инде
bu ikilette dibeytirek rayını bu yıl zorlanala. Birinciden aile yılı itip, ikinciden bizim 8 iyul şunday zor bayram indi bizden 8 iyulda sosyal günü 8 iyulda şöyle maturit turmuş itu aile günü hem indi bizim Respublika rayonumuzda inilerden birisi sizin aile itip ilan etildi hem indi şunun negizinde devlet bulagın topşırıp getirge ruhsat itigiz. Sizin bilen de kileşekte şu uğurlanıp yaşargayasın. Anam için kırışay selametlik. Bulğandan ilgilen körege. Biraz hürmetlep. Kileşekte halkımız da sizin hürmetlep matur etip yaşargayasın. Senlik sağlık, durgalık, bayılık sizge. Onuklarının da her koysundan bülekler tapşırıp süyündürdüler. Satış Avul Jirligi başlığı Fail Şefiqulin avuldaşlardan bulgan hürmetin, alarga bulgan rahmet sözlerin jitkirdi. Rasim abinin 40 yıllap avul samantuylarının alıştırgısız alıp baruşası buluğunda eğitti. Hürmetli Shakirovlar ailesi degan yetakchilar. Endi men Shakirovlar ailesinin oldunda boshlayam. Ne uchun deganda, alar şu bütün üzeri, bütün muayilari, bütünüsü şuşunda tüplenip kalıp, bir koyda şitke gitmişe, şu özümüzün rayonumuzda hizmet etip, şu avulumuzda hizmet etip, endi mene kichkine muayillarda harbiy operatsiya qatnaşsa da mene hazır vaqtda tüplenip şuşunda mene isolarga planlaştırıp, şu mene Rasim abiga, bizler apaga rahmet, şu avulumuzni, eng muhimi avulumuzni alar bitirmeyler. Ne için bitirmeyler? Ne için degende alarning mana ko'rganimizcha 7 onoqlari da alarning bütünüsü de sotish maktabida o'qiylar, sotish sadigan ayırıylar. Endi ol büyük rahmat alarga mana şu alarning xizmati bilan gana alar endi bütünüsü de avul xo'jaligida ishlab chiqdi. Rasim abi da hozir vaqtda avul xo'jaligida ishlaydi. Mana avul xo'jaligida ishlavunda da büyük rahmat. Avulda yashab ishlaganlari uchun büyük rahmat yasam kerak. İsan sağ ol, barımızda motor yaşayasın. Rasim abi uzaq yıllar javaplığı şeklengen Sabah Cəmiyyətinin satış bölümündə hesapçı, Erizəlapa süt jiyuşu bulub işləgənlər. Satış filialı yetakçısı Rail Şeymerdanov Shakirovlar ailəsini təbriklədi, bülək tapşırdı. Mana Rasim abinde bizde köp yıllar bizden bölükçede hizmet etken, buhalteriya bölükçesinde de hazır bizde zapravka ülüşünde işlep kile. Bir kişisini doğru özüne işine doğru işletiren kişi. Hizmeti için büyük rahmet Rasim abi tağında şulay uzak yıllar birge işlerge yazsın. Şuşu şunday zor semyanın kuvanyşı bulup sizge şunday yigitler üstürgen için anın kuvanyşı sizge haklık günlerinde de geri üzgüzge şatlık bulup eylem qaysın dep tilep qalız kile. Әннәре иң дулкынландыргыч мизгил булды. Кыска арада гына махсус хәрби операциядагы уллары Ильяс шалтыратты. Видео илем таша барсы белән дә аралашып алды. Уллары өчен һәр чакдыгада булган әти-әни өчен көтелмәгән сюрприз. Әйтеп аңлата алмаслык шатлык булды ул. Әле шушы көннәрдә генә Шакировлар бергәләшеп уллары Ильяс өчен булачак йортның фундаментын салып куйганнар. Шакировларның уллары киленнәре менә шулай бердәм булып, һәр эшне бергәләшеп башкаралар. Бөтенесе дулкынланып кетти инде. Балалар да семьялар bütün сәтиелер үзләре ләр инде дулкынланып, инде төп итнең нигезне бетергә ярамый бит инде. Тугандык җепләр үзелмәсен дип, һәр вакыт җыелырга тырышабыз. Төп йорт бит инде барыбер. Иң рәхәт җир шул бит инде. Бала чакшында узган бит инде бетер үзеңдә. Төп йортта җыелмыйча калган юк. Әтияни киңәшеннән башка чыкмыйча, алар сүзеннән чыкмыйча барыбер эшләргә кирәк бит инде. Алар бердәм булып шул киңәшләшмичә башланыш юк инде. Һәрбер эшендә бергә эшләргә тырышабыз. Киңәшләшеп, аларның киңәшләренә колак салып, алар бит инде барыбер тормыш күргән, тәҗрибәлерәк булып чыгалар. Аларның киңәшләренә барып колак салабыз инде. Аларның киңәшеннән башка эшләгән эш юк. Дияни һәр вакытта шулай итеп шат күңелле булып, безнең һәр вакыт илгә каршы алып, тәмле ашларыбызны пешереп, каршы алыгыз, бергә тигез итеп, аныклар бәхете күреп, исән-сау яшәргә язсын. Дөньялар тыныч булып, бөтенебез дүрт малай бергә шушы төп нигезләрдә яңадан очрашып, бергә матур итеп яшәргә язсын. Әтиәннәр бергә. Киленнәр Әлфия, Энҗе, Римманы Шакировлар үз кызлары кебек яраталар, хөрмәт итәләр. Алар үзләре дә беренче көннән үк безне бик зурлап, үз гаиләләренә кабул иттеләр дип горурланалар. İptaşımның исеме Илназ, кызларыбыз Ясминя, Иллария. Беренчесе кызыбыз быел беренче класска укырга бара, икенчесе садикта йөри, балалар бакчасына йөри. Килен булып килгәнемә 7 ел. Аллага шөкер, әти белән әни үз кызлары кебек кабул иттеләр. Бик дустату яшибез. Кирәк чакта бик ярдәм итәләр. Балаларны карап торалар, алар безнең
киңәшләре белән булышалар. Олга таба да дус, тату, матур итеп яшәргә насип булсын. Барыбыз да исән сау булып, аларга исәнлек, саулык телибез. Бу гаиләдә балалар оныклар гына түгел, туганнарның һәр кайсы да кадерле кунак. Бәйрәм көнендә дә алар үзләре дә туганнары өчен сөенеп, булышып йөрделәр. Расим абый һәм Ризала апа менә шулай барсын бергә туплап гомер кичерәләр. Гаилә сүзе алар өчен гади сүз генә түгел, ул бердәмлек, бөтенлек билгесе дә. Гаиләнең сире бер-береңне аңлап, бер-береңә юл куеп, вакытында төрле вакытлар була торгандыр. Эш дәврендә дә, өйдә дәгән, тормышта дагын. Ул вакытта кайберсен ишетмичә матур гына уздырып, бергә тигез йөкне тартсаң, җиңелгә килә. Ничек дип әйтим менә. Ул була торгандыр төрле вакытлар, тормышта 43 ел торганда гел матур гына көннәр дә булмый. Көндә бит я яңгыр, я буран, я кар дигән кебек тормышта да шулай. Ну моңарчы Аллаһка шөкер андый көннәребез булмады. Тигез матур тату яшәдек. Субханалла, Ризаләгә әнине авыр көннәрендә гел карап, нитеп торды, тәрбияләп. Бүгенге көндә әниебез мәрхүмә инде. Хәзерге көндә әтине карый, сабый бала караган кебек. Шаккатан мин аңа менә ашата, үзе кулыннан алдына алып, чертеп, бөтен ризыкларын тәртипләп ашатып тора әтине. Кадер хөрмәттә тота. Киленнәребездән дә уңдык, Аллаһка шөкер. Миңа әни нинди эшебез бар. Хәзерге әйт, киләбез дип эшләп китәләр. Өйләр юганда да бакча эшләрендә бөтенесенә булышалар. Гел үзебезнең менән балалар түгел, кеше баласы бит килендәгән, аны да үзебезнең кебек итеп кабул иттек, Аллаһка шөкер. Форсаттан файдаланып, тагы бер ике сүз әйтеп китәм. Кадагыйларыбызга, безгә шушындый уңган, матур, тырыш кызлар үстереп биргәннәре өчен Аллаһның рәхмәте яусын кадагыйлар барыгызга да. Менә тормыш кырганыбызга, Алла бирсә 43 ел була. Теләкләребез шул, барыбыз да сау-сәламәт булыйк, авыртмыйк, матур гына иттереп, тигез картлык бирсен Ходаем, илләребез тыныч булсын, тизрәк сугышлар бетеп, балалар белән яңадан җыйнаблашып, очрашып, күңелле очрашуларына булсын дип калам теләп. Тату һәм бердәм гаилә өчен һәр яңа туган көн гаилә көне. Шакировлар гаиләсендә дә бу нәкъ шулай. Алдагы көннәрегездә бәхеткә, сөенешкә тулы булсын.